Сәләм, сәләм. Менә шулай. Тағы менә шунда килдем. Шулай карап куясың да. Ана анда аккошлар йөзәләр. Ой, туктаган. Мин әйтәм, как будто Уфа кырында басып торасың, Агиделгә карап. Бу сай икән, бу теге тирән дип торам бу сулары. Төбе күренеп тора монда. Шулай. Шундый хәл. Ну, где-то 25 градус, 30 тирәсе инде. Шулайрак.